Сағат кешке 9-ші арты эфирді Татарстан хабарлары программасының түп шығарылышы студияда Фәнис Камала қазір болашақ темалар хақында қысқаша. Дүния кубогы ниһайәт Қазанда. 3, 2, 1. Аны қаяқа неше көріп болашақ, бұлар хақында Нияз Рахман. Приготовьтесь заранее. Да-да. Қазан аренада футбол байрамы. Мина ұшап кетті. Аннан соң шол волонтер тормошында яшем шыннан берле. Волонтерлар алтын кубокны неше қаршы алды. Бұлар хақында Илдар Тафиоллин. Бүтін Россиядан келген яшлер нинди бәйгеде сынала. Завод, фабрикаларда, һәм башка ишмаларда җитәкче эшчеләр булачак. Яшьләрнең усталыгын Руслан Хуснудинов та күреп кайтты. Камышлар киселгән, үрдәк оялары туздырылган. Ну, аналары бала чыгара булгандыр, инде утыра торган җирләре дә булгандыр. Бабан буен төзекләндерү чыннан да табигатькә зыян саламы? Гөлнәс Сәйфетдинова белеште. Дүния кубогы ниһайәт Қазанда футбол буенча иң дәрәҗәле бүлек Татарстан башкаласына килеп җитте. Моңа кадәр кубок 50-дән артык илдә була 6 континент аша уза. Хәзер чират дөнья чемпионатын кабул итүче шәһәрләргә җитте. Ул Татарстанда 3 көн кунак булачак. Аны күрер өчен кая барырга кирәклеген исә Нияз Рахман белеп кайтты. Мене ул 6 килограмм чисты алтыннан торган дөнья кубогы диңгезләр, океаннар, континентлар аша узып Казанга аяк басты. Бүген аны мең еллык майданда тамашачыларга ФИФА вәкилләре, Татарстан премьер-министры, Казан мэры Шерше Зара тәкъдим итте. Казань готова к проведению игр чемпионата мира. Тысячи болельщиков, любителей спорта с нетерпением ждут этого праздника футбола. Добро пожаловать в столицу Татарстана. Әлеге кубокта дөнья күләм футбол сөючеләренең шатлыгы, бәхете чагыла. Кемнең кайсы илдән, кайсы милләттән булуына карамастан, мин ышанам, бу кубок яш футболчыларны яңа җиңүләргә илһамландырыр. Кубок 6 килограмм авырлыкта, 36 сантиметр биеклектә, 18 карат алтыннан тора. Нигезе 2 кат малахит белән капланган Казанда аның төп нөсхәсе. Безгә кадәр ул Владивосток, Новосибирск, Екатеринбург һәм Самара шәһәрләрендә булырга өлгерде. Дөнья буйлап ул 2016 елдан бирле сәяхәт итә. ФИФА вәкиле бүген республика җитәкчелегенә турны оештырган өчен рәхмәт әйтте. Тәсирләрен тантанадан катнашучылар да яшермей. Казанга килдек, Казанны карарга, футбол кубокны карарга. Каян килдегез? Фрязино шәһәре, Москва области. Впечатление, эмоции колоссальные. Хисләрне әйтеп бетерә торган түгел, мин Казанда яшәвемә һәм монда мондай зур шара узуы белән бик нык горурланам. Бүген кичкенә Ильяр әнисенең барлык эшләрен калдырып, мең еллык майданга алып килә, кубокны күрәм дип төн йокламаган. Мин үзем кичкенә вакыттан инде футболга йөрим, шуңа күрә. Килдек, бик шатбыз, шундый матур көнне, шундый матур кубокны алып кайтканны. Балаларыбызны алып килдек, бик шат инде. Нәрсә дип әйтәм, футбол атмосферасы сизелә. Дөнья кубогы башкалага үзе белән яңалык та алып килә. Бүген билгеле булганча, Казанда инклюзив плей-парк ачылачак икән. Ярышларга әзерлек инде тәмамланып килә. Июнь башында Казан беренче туристларны кабул итәргә тиеш. Сегодня Казань готова к принятию. Хәзер Казан төп чараларга 96-97%-ка диярлек әзер инде. Бүген без яңа тарихны язабыз. Бар тик ФИФА вәкилләре һәм җиңүчеләр генә кубокка кагыла ала. Ә без аны монда күрә һәм янәшәсендә фотога төшә алабыз. Бүген Татарстан башкаласына килгән дөнья кубогы нәкъ менә монда мең еллык майданда 2 көн дәвамында булачак. Кемнәр инде аның белән фотога төшерүгә тели, кем аны күрергә тели, нәкъ менә футбол сөючеләрне бергә көтеп калдылар. Шуңа күрә рәхим итегез, Казан инде бүгеннән чын футбол белән яши башлый. Нияз Рахман, Ильшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Бүген дөнья кубогының иң беренчеләрдән булып әгерҗе кызлары күрде һәм истәлеккә фотога да төштеләр. Алар хәзер футбол кырына чыгарга җыена. Әгерҗенең кадет командасы футболчы кызлары Россия Сугут Гарабстаны арасындагы ачылыш уенында туп биреп торачак. Исегезгә төшерәбез, әлеге хукукны алар ил күләм конкурста җиңеп ала. Бу кызларның туп биреп торган беренче очрагы хәзер алары күнегүләр үткәрә һәм махсус дәресләр алу өчен Мәскәүгә җыена. Чемпионат вакытында Казанда 2300 волонтер эшләячәк. Спорт чарасында алар иң җаваплы вазифаны да башкара. Бүген кызлар егетләр дөнья кубогы белән танышты. Казан арена стадионында волонтерлар өчен зур фотосессия оештырылган иде. Бәйрәмдә Илдар Сафиуллин дә булып кайтты.
Гадетте ойыштырушы, ұзатып, еруші вазифасын башқарушы волонтерларының бүгін мәшәкәте башқа, һәр кем кубок белән истәлікке фотоға түшергә ашыға. Волонтерлык яшкә карамый, Фирдәүс ханымда яшьләр рәтендә. Гомере буе Роксинцида эшләп, лайыклы ялга чыккач, волонтер булып куя. Сочидагы Олимпия уеннарында тәҗрибә туплаган. Мин пенсияга чыккач, компьютерлар курсына бардым. Анда бер хатын белән таныштым. Ул мине чакырды. Биш ескен универсиадага калган мероприятие булды. Шунда чакырды. И миңа ошап китте. Аннан соң шул волонтерлар машинада яшим шуннан бирле. Қозанда чемпионат уақытында 2000 волонтер ішілесек, олар ұстайланып біткен енді, жауаплық өтеде зұр дейлер. Максимальный возраст есть. Біз волонтерларының 14 ештен 82 ешке қадар қабыл етебіз кішілерінің бұл қызметті өзлерін көрсетірге, шәхәріні тәғдим етерге, қунақларға, ерден, қолы сузарға тілекләрі бар екен, біз қар шақриза рәхәтләніп ішілесінлер. Міне ол бүгінгі футбол байрамының шын тантанасы әлігі алтын кубок білен фотоға түшу. Әлеге ләззәтне тату өчен волонтерлар озын чирап тазада торырга әзер. Бер караганда фотога төшү гадәти күренеш булса да, монда индидер горурлык, дулкынлану һәм үзенә генә хас булган илаһи көч бар сыман тоела. Дөнья кубогын кабул итү вакыйгасы волонтерлар өчен фотога төшүдән тыш тагын бер кат әзерлекне, уйышканлыкны тикшерү дә. Бүген бөтен игътибар алтын кубок табылса, бер айдан кунакларны волонтерлар җәлеп итәчәк. Илдар Сафиуллин, Александр Лабанов, Яңа Гасыр каналы. Чемпионатқа әзірлік мәселелерінде Татарстан финиш сызығына шықты. Бүгін ТАСС агентлығына берген интервьюсында Рустам Миннеханов шулай деп білдірді. Чемпионат күндерінде Қазанда нәрсе ұздырылашағы, үшінің нешік ұйыштырылашағы енді белгілі. Қазір ең мүхімі ведомство министрліклар арасындағы қызметтешілікні ішіні күйлеу. Біз көпшілік қызметлеріне тест рәуішінде тікшірдік. Шул есептен ойындар уақытында жол қаракетін ұйыштыру мәселелерінде деген Рустам Миннеханов. Олар қырыс экспертларына күтілмеген видеороликлары білән елмайтырға, хәм яңа робот жиіп шоққаттырға тейіш. Қозанда әшіне хүнерлер чемпионатының сойлап алу этабы башланды. Бүгін видео түшіру, хәм робот ясау білгішіліклері бойынша ярышалары башқалаға, Россия бойынша ең олдыңғы 150 бала келді. Юллама үшін күрешінің не қадар қызу баруын есе Руслан Хуснудинов күзетті. WorldSkills чемпионатының сойлап алу турлары концерт белән башланды. Менә ул үз шәһәрләрендә зур җиңүләргә ирешеп килгән өметле 150 егет һәм кыз җиңүчеләр август аенда Көньяк Сахалинга бара. Ә хәзер алар бер атна буе 12 компетенциядә бу мөмкинлеккә лаек булу өчен көрәшәчәк. Озак та үтми мәйданчыкларда ярыш башлана. Сейчас мы собираем камеру Canon C200. Работаю я с ней где-то уже недели две. Данил Карпей видео жетіштіру компетенциясын сайлаған аларға 2 берімні өтерге керек. Біріншісі құлақшы кеп, сценарий бойынша фильм монтажлау, екіншісі профессионал камераға репортаж түшіру. Сам процесс съемки, процесс монтажа. Меня видеоға түшіру процесі да монтажлау да бик үші, біз зор тәжірибе алырым деп үмітленем. Каждая компетенция по-своему особенная. Барлық компетенцияларда үзіншелікілі қызық видео жетіштіруге де ижады яқтан келерге керек. Хәр кадрына ойлап жету зарур. Сайлап алу турлары дөнья чемпионатыннан айырылмый диярлек, шуңа зур ярышларга әзерлек алдан ук башлана. Хәзер безнең экспертлар шетел хезмәттәшләре белән тәҗрибә дә уртаклаша, укулар уздыра алачак. Бүген шул максаттан Кытай белән Россия арасында килешү төзелде. Безнең өчен шушы опытны Россия күләмендә, Татарстан күләмендә тарату безнең өчен бик зур тәҗрибә, чөнки бу балалар 5 елдан инде біздің завод фабрикаларда һәм башка оешмаларда жетекші кешеләр болашақ. WorldSkills чемпионатының сайлап алу турлары барышында мәктәп оқушылары үшін экскурсияләр дә оештырылачак. Барлығы 700 малай һәм кыз чемпионатны якыннан күрә алачак. Бу алым ішші хөнәрләргә яшьтән үк мәхәббәт уяту өчен эшләнә, чөнки әлеге хөнәр ияләренә кытлык бүген дә кала бирә. Руслан Хусадинов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Ауыл эшмәкәрләренә ярдәмнең яңа формасы барлыкка килә. Аның хакында бүген хөкүмәт йортында хәбәр иттеләр. Программаны бу көннәрдә Икътисад министрлыгы раслаган. Моннан соң авылда үз эшен җәелдерүчеләр кредит алганда республиканың гарантия фонды поручитель буларак чыга. Яңа төрле ярдәмгә кемнәр өметләнә ала һәм гаризаларны кайчан кабул итәләр соң? Бу хакта тулырак Гүзәл Әлимова. Очень неприходливые, очень спокойные лошади. Ондайларга от жене коғылған дилер Рафаэль Фасахов алар турында сәғәтләр бойы сөйлей ала. Ол Қойбыш районының бұрындық олында отлар өршіте. 150 башқа жеткірген. Узған ел грант алып ферма тізі. Қазір енді ел әйленесі қымыз жетіштірге қиялана. Тек бір бие 150 мін сум тұра. Для того, чтобы получить круглогодичный кумыс,
Ела иленесі қымыз болдырушен кемінде 150 баш бия керек. Бүгін бізде олар әлі 50 гіне. Хазір биялер санын тағын 100-ге арттырға деген мақсат қойдық. Өз тырышлығыбыз біленгіне баш қорып шығалырбыз ма білмейм. Дәулет бұлышса бек яқшы болыр еді. Яңа тір ердем шунды өз ішін болдырушыларға есепленген ауылда шмекерлік деп отала. Аңа крестьян фермер хұжалықлары, шәхси шмекерлер, ауыл хұжалығы кооперациялары үмітлене ала. Льготный продукт внедряет некоммерческая организация гарантийный фонд Республики Татарстан, будет он называться. Яңа тір ердем негізінде шмекер кредит займ я болмаса лизинг алғанда республиканың гарантия фонды оларға тошламалы шартларда поручитель болып шыға. Поручительліктің максималь көлемі 70%-қа қадар жетті. Демек, шмекерлер залогқа салу үшін өз мүлкі 30%-ына тешкіл еткенде де кредит оларға мүмкін деген сөз. Зная вот эту целевую группу предпринимателей на селе, бізге ауыл жеріндегі шмекерлер шоқты еш мұражағат етті. Бұл продукт олар мәнфағатын есепке алып ішленді, чүнкі ауылда өз ішін жәйілдерге тілеушілерінің активі жоқ дерлік, яғни залог білен проблемалар. Гарантия фонды поручитель Булгаш буйнда кире койтаралмый турган ердем дерге була. Ресми статистикага караганда Татарстанда хазир 170 миңлеп ишкуар бар. Анын 93 миңи шахси ишмекерлер, 75 миңи кеше бизнес менен шөгүлөнүүчүлөр. Эмне орто ишмекерлер саны чагыштырмача аз 441 киши гана. Яңа тир ердем алар санын арттырууну күзүңүндө тутада инде. Ишмекерлер гаризаны бүгүндөн тапшыра ала, мунун үчүн Иктисад министрлигиндеги гарантия фондуна мүрөжөгат этерге керек. Гүзел Алимова, Данил Филатов, Фәмир Залюшов, Яңа Ғасыр каналы. Қалан көлі ярында барған түзіклендір үшлері мұндағы құшқұртларға өршілге құмаш ауламайма. Бұл сырауларыны қозан халқы бүкіндерді экологларға да юлай. Үш шында ке онда қомышларыны кескенлері, яр бойын құры өленнен шестарталар. Әмі бұл үмі үрдеклерінің бәпке шығару шыру білен тұру келген. Ұялары туздырылған деп шаң суға қозанлар бүгін қалан бойын түзіклендір үшілер білен экологлары бұршылушыларының сырауларына жауап табирді. Урақ сәнек тұтқан үшшілер үйрі қобан бойында хазине әзіләмелер ярны құрыған қамыштан шестарталар. Қамышлар түзіклендірілі тұрған ярның бойыннан бойына кесілген, оларыны жиып бір шетке үйіпте қойғанлар. Бір қорасың, яр бойын шестарту план бойынша қоралғандыр тек не үшін бұл үшлер үрдәклер бола шығарған шырда башқарыла. Қазанлыларыны шул аптырашта қолдырған. Туздырылған ұя аунап ятқан емірқалар бізге ұшырамады, әгерше интернетте шулай деп біршілсаларды. Үрдәклер езіп жүрелері. Ну, аналары бала шығара болғандыр, енді отыра тұрған жерлері де болғандыр. Күтіп тұрасы еді, үрдек балалары шыққанше, өзлері ошарға таба башылағанше. Қызғаныш шулай ойламыша кесіп ташылайлар. Үрдеклер тегі башқа кеткендер, аққыш ташында микрофлорны жемірелер. Мен білгіш түгіл түзіклендіру проекті білгішлер білен кеңешлешіп түзілгендір енді не іштегенлерін білелердір. Қобанның бұйары құйма білен ұратып алынған түзіклендірелер. Ял еті үшін ұңайлы матур ұрын бұлдыру білен бірге проектті табиғи ландшафтыны сақлау қаралған. Ішлеушілер яр бойын шестартқанда үрдеклерге де емірқоларға да зиян келмеді дейді. Тұрсыны қадилі убирали туда. Аны қадилі что? Уткины яйца и туда уносили в другие гнезда. Все. Есть эти вот фрагмент, их же приходится тоже и выковыривать. Это старые колеса, коряги. Если бы мы это все не вытащили своевременно, то при нагревании воды это все бы стало вонять, стало бы все это гнить. Соответственно, ни о каких тенцах речи быть не могло бы. Бүгін ішіні башқарушы ішіма вәкелері хам экологлар хәлге аңлатма берді. Ішіні нәқ шушу уақытта башқару, язының сын келуі білен бәйлі. Ребята срезали. Қамышларыны кестілер еш үсінті үстін ішін шартлар тудырылды. Біргіне үсінтіге де зиян келмеді. Емірқалар ята деп язғаннар екен, ол нәқ шушы орында табылған деп кім айтала? Қорға есайысқан тегі ярдан алып келген болырға мүмкін. Бұл үшілер үшін жауапты жетекшілікте табиғатке зиян келмеу оны сызықлай. Эти работы проводятся здесь. Бұл ярда түзіліш ішілері ұзған елден бара технику көп, тауы шуамы бұл үрдәклер де көп түгіл. Алар екінші ярда тұныш жерде ұя құра, әмі қызметкерлеріні кесетіп құйған едік. Әгер де ұя тапсалар, аны сақылап қалырға құштық. Биологик байлықлар комитетінде есе бұл орында шыннан да ұялар болған болса, оларға зиян келген, әмі бір шылыр орын ең дейлер. Бұл шырақта үрдәклердің бірінші салған емірқалары зиян көре білгілі. Қозан сулықларында қыр үрдәклері көп. Олар балаларын жай бойына үш тапқыр шығарала. Шуңа даларының популяциясына зор зиян келгендер деп айтып болмай. Демек, үрдәк бәпкелері шығашақ тек қобанның екінші ярында. Гүлнәс Сайфединова, Рәмзел Гарипов, Марат Зайдуллин, Яңа Ғасыр каналы. Сіз Татарстан хабарлары программасын қарайсыз, солдағы минутларда. Не үшін инвалидлар законлы фатирларын һәм жер участокларын ала алмай. Какой-то регламент, әлі де мына ақшаны выделять итмәгәннәрди, тегеде буди. Татарстанда физик мөмкинлеге шикелләргә кайшаннан фатир һәм жер участоклары бирелә башлаячак. Айзат Шаймарданов белеште.
Балқыш фестивалінің ең яқты ұтлары сәхна түрінде. Мен ярым кіші қатнашқайды, әміне бейлғы фестивалді енді 20 мінінен артық кіші қатнашты. Бешінші тапқыр өткеріші фестивалінің көңілі мезгілерін Шылпан Қасымова көзетті. Бүгінен соба Қытайның Венлина, Кукмара, Юй, Хуайни шәһәре белән туғанда шикарада жербию спорт коллективлары йөрәйчә күргәзмәләр узачак шәһәр хужалыгын алып бару буенча тәҗрибә алмашачаклар. Моның турында Татарстан Чинзян эшлекле форумы кысаларында килешенде. Кытайда Татарстан делегациясенең эш сәфәре башланды. Аны Рөстәм Миңнеханов җитәкли. Ул Кытай коммунистик партиясенең Чинзяндагы сәркатибе белән очрашты. Президент Татарстанда хезмәттәшлек үсеше өчен мөмкинлекләр барлыгы хакында белдерде. Әйтергә кирәк, бер елда зара товар әйләнеше 50%-ка үсеп 565 миллион долларга җитте. Шулай ук делегация дөнья күләм танылган Alibaba интернет сәүдә компаниясе, видео күзәтү системалары җитештерүче компанияләрдә булды һәм Jelly машина төзелеше тәҗрибәсе белән танышты. Балаларына яклап калган икән, ватанны да сакларга лайыклы. Түбән Камның 26-нчы мәктәбендә физик тәрбия укытучысы Россиянең президент полкында хезмәт итәчәк. Исегезгә төшерик, бер ай элек улы пычак күтәреп мәктәпкә кергән салмыш иротны балаларга якын китерми һәм полиция килгәнче аны җибәрмичә тора. Хәзер ул илнең иң дәрәҗәле полкына армия хезмәтенә китә. Гөлназ Сайфетдинова Татарстанның асыл егете белән танышты. Покажи нам пятерку с плюсом. Так, считаем. Поехали, раз. Данилның физик әзерлеге шыннанда югары дәрәҗәдә. Бер айдан ул армиягә китәчәк. 27 июньдә шәһәр кагазы инде кулында. Алайгына да түгел, аның балачак хыялы тормышка аша. Ватан алдындагы бурычын ул Преображенский полкында узачак. Всегда была мечта. Һәр вакыт хыялландым, әгәр армиягә барсам, илнең иң яхшы полкына эләгергә. Шуңа да мин шат һәм горурланам. Бу полкка һәркемне алмыйлар, таләпләр катгый. Буе 180 сантиметрдан ким булмау гына түгел, сәламәтлек ныклыгы да сорала. Физик әзерлекне сыныйлар. Данилга монда тиңнәр юк. Ул физкультура укыта һәм җиңел атлетика буенча спорт остасына кандидат. Авырлыклар алдында туктап кала торган түгел, характеры данык. Дальнейшая служба в Преображенском полку. Преображенский полкында хезмәт иткәндә, әгәр мактаулы каравыл ротасына эләгәсең икән, 5-6 сәгать буе марш атларга кирәк булачак. Мин шыдам, булдырымнан, шанам. Бу язда Данил үзенең курку белмәс булуын күрсәтте инде. Апрель аенда мәктәпкә 40 яшьлек исерек ир кермәкче була, аны кире боргач ир пычак шешә белән кизәне. Вы угрожаете? Я сейчас съем граф и тебе буду. Вы угрожаете учителю и детям? Вы приходите в состоянии алкогольном? Исерек ирне Данил туктата һәм полиция килгәнче тоткарлап тора. Мәктәп җитәкчелеге аңа рәхмәт белдерә, әмма мин моны рәхмәт өчен түгел, балалар хакына эшләдем ди егет. 23 яшьлек Данил армиягә киткәнче магистр дәрәҗәсен алмакчы, диссертация яклый укучыларның физик үсеше темасына. Армиядан соң да эшен дәвам итәргә җыена. Гөлназ Сәйфетдинова, Наталья Лушникова, Евгений Лызаев, Яңалыклар каналы. Татарстан мәктәпләрендә соңгы кыңгырау бәйрәме дип депутатлар сессияне күчермәячәк. Дәүләт Советының президиумы утырышында чираттагы җыенны 24 майга билгеләделәр. Көн тәртибендә 12 сораушылар арасында депутатлар монополиягә каршы көрәш идарәсенең исәп-хисап отчетын тыңлаячак. Урманнардан файдалану турындагы канунга үзгәреш кертү дә планлаштырыла. Инвалидларга фатир һәм мәҗбүр участоклары бирү өчен җайга салачаклары бу хакта бүген бөтен Россия халык фронты утырышында да әйтелде. Хөкүмәт вәкиле якын көннәрдә махсус документ кабул итәргә ышандырды. Эш шунда ки, физик мөмкинлеге шикллеләрнең фатир һәм мәҗбүр участокларын алу хукукы булса да, махсус регламент юклыгы аркасында бу мөмкинлектән файдаланылмаганнар. Четерекле мәсьәләне Айзар Шаймарданов та өйрәнде. Она за собой ухаживала, как кукла ходила, так и девчонка редко. Фотодағы қыздың езін қаплап, әнесе Гүзел ханым баласын көрсәте. Хәзер ол икінші группы инвалид. Қызын 2010 елда қинап, психик зиян кетірәләр. Азна қайдан аннан Қазанға көшіндік дейм. Тек өз тұрақлары йоқ, әмі закон негізіндә инвалид болған ғойләге фатир берілерге тиеш. Гүзел хатта сутта да жинген, әмі Қазан хакиметігіне фатир берілге ашықмай. Администрация енді көтерге де көтерге, 21-ші жарата қызлар шли бетінде. Қызлар көтерге дей. А на самом деле, олар дей, бізге берге құшса, біз береміз дей, әлі бізге берге құшмадылар дей. Не дей, какой-то регламент дей, әлі дей, мұна ақшаны выделять етмегенлер дей. Ирексездән Гүзәл Садахова халык фронтына мөрәҗәгать итә. Мондый хәл белән очрашучылар бихисап булып чыга. Казанда авыр хроник авырулар белән чирләүчеләр 313, Әшәлыда 214 кеше фатир алырга тиешле. Самое циничное заключается в том, что право есть.
Иң ғажәпләндергені, Россия һәм Татарстан инвалидларға мұндай хуқуқ бирә, әммә муниципалитетларда аның механизмнары құрылмаған. Бұл проблема турында инде беләләр, ләкин һәр даим кешектіріп тұралар. Ә кешеләр бит ауырып тұра, оларға фатир керек. Келіп туған проблеманы уртаға салып сөйләшіп кенә хәл итеп була. Бүгінгі очрашуға шәһәр министрлығы вәкилләре һәм депутатлар шақырылған иде. Бұл Қазан хакимияты белән хезмәт министрлығы вәкилләренең бәхәсләшүе, алар җаваплылыкны бер-берсенә йөкләргә тырышты. И те, и другие полномочия, как уже было сказано, Министерство соцзащиты и труда, пенсии. В муниципалитете что делают? Дайте это говорю. Мы не определяем право. Мы орган, который, ну, грубо говоря, распределяет деньги. Шулай да ортақ фикергә килделәр. Татарстан хөкүмәте вәкиле фатир һәм җир бирү регламенты якын көннәрдә эшләнәчәк дип белдерде. Ә халык фронты вәкилләре федераль канунның Татарстанда үтәлүен күзәтеп барачак, шуңа да Гүзәл ханым һәм башка инвалид яшәгән гаиләләрнең үз фатирларында яшәү мөмкинлеге якын көннәрдә туар дип шанасы килә. Чтобы кызга инде помогли. Вот. Хотя бы аңарга квартиру получить, чтобы кайтырга ие булсын. Айза Шаймарданов, Ильшат Мухаммедов, Яңагосар каналы. Олар күңелләре белән яш ветераннар арасында узучы Балкыш үзешчән башкаручылар фестивалендә алар моны тагын бер кат дәлилләде. Бүген алар Казанга гала-концертка җыелды. Быел фестивальдә 20 меңнән артык кеше катнашты. Сайлап алу турыннан иң яхшы 108 чыгыш уза. Яш йөрәкле өлкәннәргә безнең хәбәрчеләребез дә сукланып кайтты. Мара районының Огымсу ансамблінің фестивальда біріншігіне қатнашуы түркімлерін мұннан 3 жылылық ұйыштыралар. Күнделік үштен бұшаған арада бірге жиылып, гармон тілләрін тибіреттелер, күңілләрін бұшаталар. Тұрмыш мәшақатлары әріп юққа шыға, ешілікке қойтқандай бұла біздейлер. Бәйрәмлерді әр уақыт, сабан тұйда бік күңілі бұла, яңа йылларда, 8-ші мартларда бік алқышылар, күшауылларға барабыз. Концертлар белән бик ушаталар, тагы шакырып калалар. На улице солнце нема, парни молодые, свели меня с ума. Калинушка төркем оешуга быел 20 ел. Азнакай районында яшәп иҗат итүче дәваниләр бар шарында калдырмаска тырышабыз диләр. Вакытында эшен дә эшләдек, балалар, ыныклар да үсте. Үзебез теләгәнчә яшәргә вакыт җитте, ди алар шаяртып. Татар шәһәрендә Азнакайда урыс җырларын җырлыйбыз. Татар җырларыбыз да бар. Эзләдем бәгрем сине. Туған жерім Татарстан, акапелла жырлайбыз. Дүрт тауышқа жырлайбыз қазір біз. Балқыш фестивалі 5-ші жылына ұйыштырылса да, үлкен яштегілер арасында зор популярлық яуларға үлгірді. Лайықлы яуға шыққан кішілерге бұл шара өзлерін ижатта, шыл есептен сәхнеде сынап қарау мүмкінлігі бере. Быйыл ол Комсомол ұйышмасы барлыққа келуінің 100 жылығына, һәм бүйік жеңуінің 70-ші жылығына бағышлана. Шыншындығы концерттарда қатынашу бізді тағында яшардегіне. Біздің қазір балалар үсті өзіміз үшін уақыт көбірек қалды. Бірінші фестивальда біздің 3,5 мың кіші қатнашқан еді. Әміне бұйылғы фестивальда енді 20 мыңнан артық кіші қатнашты. Бүтін районлар, Просто кайберсына отказ бир булмый, мәшһүр кадәр трейлер катнашырга. Социаль яктан да бик зур тантаналы вакыйга булып тора, чөнки ул өлкән кешеләрне ничектер таныштыра, аралар үзара аралашалар. Әлеге фестиваль гореф-гадәтләрне телне саклап калырга да булышады оештыручылар. Шилпан Касымова, Әмир Залюшев, Яңагасыр каналы. Гаиләләргә ниндәй дәүләт ярдәмнәре каралганы бу хакта бүген Дәүләт Советы рәисе урынбасары Мәрхәмәт Хатын-кыз депутатлар берлеге җитәкчесе Татьяна Ларионова сөйләде. Быелдан икенче балага бирелүче ана капиталын балалар бакчаларына түләү өчен кулланып та була. Ә беренче сабый белән декретта утыручыларга нишләргә? Без кузгалган. Бакчаларда ясли төркемнәрен булдырырга уйлыйлар. Инвалид баланы тәрбиягә алучы гаиләләр 200 мең сум компенсация алачак. 8 гаиләгә акча бирелгән инде 18 яшын тутырган ДЦП диагнозларга исә шифаханәләрдә дәвалану мөмкинлеге дә каралган. Так вот, в этом вопросе мы поддержали категорию, конкретную категорию. Моңарчы аларга дәүләт ярдәме 18 яшы тулганчыгына күрсәтелә иде. Хәзер 18-дән соң да дәвалана алалар.
Татарстан нық ғойлелер өзегі бүгін Нишкәбил конкурсының 14 ел дауымында қотнашқан гүзелдері бірге жиылды. Олар сәхнеде өз талантларын көрсетті. Күміш хәм бірлиян туйларын бейрәм етуші ветераннар ғойлелеріні құтлыйлар. Тәрбиеге бола алушы күшті қонымларға сұқланалар. Шул рәуіші бұйылғы сайлап алу турлары башланды. Жырладылар да, бейділер де. Түрлі елларда финалист болған қонымлар хәм оларының болалары өз ғойле тарихларын сөйледі. Нишкәбил конкурсы тезден районларға да шығашақ. Енді 33 түбе қотнашу тілегін білдірген. Сайлап алу турлары 14-15 июнде тәмамланып, 24 ноябрьде Нишкәбил 2018 конкурсына нәтижеде шығарылашақ. Қосында барған футбол бойынша дүния чемпионатына әзірлік кәже бәйтейлерінде де спортқа мәхәбет ұятқан ақыры бұл көрінішіні ауылша цирк десеңде бұла бәтей Орша районының түбен пұшалы ауылы балалары білен әне шулай ойны. Енді интернет шілтерінде де популярлашырға үлгіргенлер ойынның тәртебін әне кәже өзі күзеті, ол енешеде ғырур, көз, құлақ болып отлап бара, шынды ұсылық шынды бұла көресің. Бүгінгі мен үшін де яңалықлар еді. Сау сәлемет болыңыз. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмәт. Татар-Информ мәгълүмәт агентлығы. Біз түрлі, түрлі ішлер башқарабыз, түрлі жерлерді яшейбіз, ой қиялларыбыз түрлі. Әмі біздің бары бұзында Шәхри Қазан бірләштірі. Шәхри Қазан сенің ішін, сенің тұрында. Мен язылдым, сен де языл. Газетаға язылышыларының білдіру қам құтлаулары бұшлай басыла. Кәрин Теншурин театры сізіне 22-ші һәм 30-ші май күндерінде ғымыр бойы сені күтәм спектаклінің премьерасына шақыра. Nissan дешевле на 21%. Да, если в автоцентре марка. Дарим небывалую скидку на новый Nissan. Сигнализация в подарок. Звоните 4-5-3-1. Отборный премиум. С морской солью. Выбери свои семечки от Мартина. Ты видела, какой Ленка фасад сделал? Не имеешь в виду. Фасадные панели, водостоки, дренаж, конфетка. Альтопрофи. Сделаем идеальный фасад для вашего дома. Добро пожаловать в семью. Спутниковое телевидение от 0 рублей в месяц. Телекарта. Смотри, не переплачивай. Приглашаем в город Уфа на российский нефтегазохимический форум и международную выставку «Газнефтехнологии». С 22 по 25 мая 400 компаний России и стран мира, ведущие эксперты отрасли ВДНХ «Экспо Уфа». Доступнее не будет. В автоцентре «Марка» новый японский «Датсун» всего за 79 тысяч рублей. Узнайте подробности по телефону 4-5-3-7. Спешите видеть. Московский цирк Юрия Никулина с новой программой «Браво». Акробаты, эквилибристы, дрессированные животные. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирдә һава торышы. Тапшыруның игънәчесе җыелмалы җиһаз җитештерүче Данил Майстер компаниясе. Сыйфатлы һәм арзан аш белмәсе телисезме? Данил Майстер моны шуңа ашырыр. Май айында 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыгыз. Данил Майстер, Казан, Востаньорам 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта бүгелмә буылы Оснакайда яңгырлы, температура 24 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама Ахталаш Лабугада яңгыр көтелә 25 градус. Төньякта Минзәлә Әгерҗе Менделеевскида яңгыр яуып үтәчәк 25 градус җылы. Төньяк көнбатышта Орша Кукмара Болдашта урны белән яңгыр булу ихтимал 26 градуска кадәр җылы булачак. Көньяк көнбатышта Болгар Бош Үпрәлидә яңгырлы 26 градус җылы. Үзәктә Чистай Нурлатау Субайда синоптиклар яңгыр вәгъдә итә. Шулай ук 26 градус.
Алдағы күндерде де яңғырлы болашақ, ләкин жылы. Сізнің үшін тоғын бір файдалы мәлімет. Тапшырының иғаланшысы Челны Кировец жауаплылығы шекіленген жамғаяды. Кировец тракторларына капиталь түзіклендіру қызметі көрсеті. К-700, К-701 тракторлары білен оларға запас частьлер жетіштіріп сата. На предприятии «Челны Кировец» полностью переберут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие «Челны Кировец» – легендарному трактору вторую жизнь. Башқалабыз Қазанда яңғыр күтілі. 25 градустан 27 градусқа қадар жылы. Күняк күн батыштан орташа тізілікті жел. Атмосфера басымы түркіміш бағанасының 753 мм шкелейді. Хауының шауыштырма шадымалығы 51%. Магнит бұраны болы ықтимал, сәлметлі өзге ықтибарлы болығыз. Әлігімне шулар сізінің хауатырышы білен әлбені шықапы таныштырды. Исәнлікті көрішек. Сау болығыз.